Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студиядә Лина Хәсәншина, исәнмесез? Янгын сүндерү машиналарына юл ачыкмы? Машина тәрәзәсен артык караңгылатырга яратучылар күпме? Әлбәттә, рейдлар дәвам итә. Азнакайда укучылар җитәкче булып караган. Әлмәттә яшәүче 28 яшьлек ир-ат инвестицияләрдә акча эшләргә теләп 2 миллион сумнан артык акчадан колак каккан. Апрель башында аның кесә телефонына таныш булмаган кыз шалтырата. Ул инвестицияләр белән шөгыльләнүче Америка компаниясе белән танышырга тәкъдим итә. Шалтыратучы башта әлеге компания турында җентекләп сөйләгән. Барлык шартларны өйрәнеп һәм интернет челтәрендәге бәяләмәләрне укыгач, гариза бирүче 38 мең сум акча кертергә булган һәм кызга түләү турында скриншот җибәргән. Соңрак егетнең банк картасыннан 40 мең сумнан артык акча килгән. Җиңел акча кергәнгә куанып, ул тагын 78 меңгә якын акча керткән һәм берничә көннән 81 мең сумнан артык акча алып чыга алган. Икенче көнне егеткә телефонга җибәрелгән идентификацион номерны күрсәтмичә ялгышкансыз дип шалтыраталар. Аннары сумманы страховкалау өчен акча сорыйлар. Әгәр дә страховка өчен түләмәсә, тиешле сумма күчерелмәячәген ассызыклыйлар. Ул соралган сумманы күчерә. Шуннан соң бу компанияга шалтырата башлый, ләкин телефонны алмыйлар. Үзенең алдануын аңлап, егет икенче көнне полициягә мөрәҗәгать итә. Зыян 2 миллион сумнан артык тәшкил итә. Хәзерге вакытта тикшерү бара. 14 апрель көнне янгын сүндерү машинасы Шевченко урамы 78-нче йорт янына үз вазифаларын башкарырга үтә алмаган. Моның гаебе тиешсез урынга куелып подъездга юлны япкан машиналар. Шул уңайдан коткаручылар Әлмәт ЮХИДИ инспекторлары белән рейд уздырды. Тулырак алдагы материалда. Янгынга каршы көрәш инспекторлары ЮХИДИ хезмәткәрләре белән берлектә ишек алларында тәртип сала башлады. Техник юллар киңлегенә таләпләр элек тә бар иде. Бүген дә ул үз көчендә. Пояснить, что для Ул граждан... нормаларны бәлки барлык гражданнар да белмидер, аңлатасым килә. Янгын сүндерү техникасы каршылыксыз узсын өчен ким дигәндә 3,5 метр ара булырга тиеш. Бу 13 метрга кадәр биеклектәге биналарга кагыла. Ә инде 46 метрдан биегрәк 16-17 катлы биналар өчен юл аралыгы 6 метрга кадәр артырга мөмкин. Хукук сакчылары тарафыннан парковкаланган машиналарга карата мондый игътибарның сәбәбе бу айда Шевченко 78 адресы буенча урнашкан шәһәр ишегалларының берсендә булган мәгънәсезлек. Пожарная техника не смогла проехать. Янгын сүндерү техникасы парковкаланган автомобильләр аркасында янгын урынына бара алмады. Шуңа күрә шәһәр халкының шәхси автотранспортны парковкалаганда ашыгыч хезмәтләр техникасын үтү өчен киртәләр тудырмауларын һәм кемнеңдер сезнең гамәлләрегезгә бәйле икәнлеген истә тотуыгызны үтенәм. Бу очракта белгечләр вакытында өлгерделәр, тик бу мизгелдә барысында минутлар хәл итә. Кешеләр җавапсызлыгы аркасында бәла булуы бар. Янгын техникасы килә алмый, фатир яна, кемдер һәлак булырга, авыр тән җәрәхәтләре алырга мөмкин бит. Янгын сүндерү хезмәтләренең килү гамәлләре аркасында балкон аша уза алдык. Барысы да әйбәт узды, сүндердек. Бу бер йортның ишек алдында гына. Шевченко урамында да чын ажиотаж. Бу машинадагы егет озакка тукталмадым дисә дә, ул дөрес эшләмәгән. Шулай итеп, янгын махсус техникасы узуга комачаулый. Рейд барышында шәһәрнең үзәк урамы Ленин буенча да уздык. Билгеле булганча, махсус сигналы оператив хезмәтләренең автомобилен күреп алдыңмы, юл бирергә кирәк. Бу кагыйдәне барлык машина йөртүчеләр дә белә, ләкин барысы да аны үтәми. Шуларның берсе бу машина йөртүче. Хәзер яшь кешегә штраф түлисе булачак. Автомобиле Kia, в отношении которого Рейд вакытында җаваплылыкка Kia автосын йөртүче тартылды. Аңа карата административ материал төзелде. Россия Федерациясе административ тәртип бозулар кодексы 2.12.17 маддәсе нигезендә тышкы яктылык схемалары язулары, маяк сигналы булган транспорт чарасына хәрәкәттә өстенлекләр бирмәү 3 меңнән 5 мең сумга кадәр штраф салуга яки 3 айдан 1 елга кадәр транспорт чарасы белән идарә итү таныклыгыннан мәхрүм итүгә китерә. Әлмәттә ЮХИДИ хезмәткәрләренең чираттагы операциясе бара. Дәүләт автоинспекциясе игътибары бу юлы пиялалары караңгылатылган автомобильләрдә. Караңгы пыялалар артында йөрүчеләр һәрдаим дәүләт автоинспекциясының күзәтүе астында. Әлмәт районы ЮХИДИ инспекторлары профилактика максатыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү таләбе белән машина тәрәзәләренең төс үткәрүчәнлеген техник регламент нормаларына туры килү буенча машина йөртүчеләрне тикшерделәр. Исегезгә төшерәбез. Алгы һәм алгыган тәрәзәләр аша салонга кояш нурларының ким дигәндә 70% узарга тиеш. Бу күрсәткечне үлчәү өчен махсус ут дигән прибор кулланыла. Әгәр төс үткәрүчәнлек нормадан түбәнрәк булса, бу очракта автомобиль хуҗасына штраф түләргә туры киләчәк.
Шулай итеп, рейд вакытында инспекторлар 12 кагыйдә бозучыны тоткарлады. Кагыйдә бозган машина йөртүчеләргә карата административ хокук бозулар кодексының 12.5 маддәсенең 3.1 бүлеге буенча административ хокук бозу турында материал төзелә. Моның өчен 500 сум штраф каралган. Машина йөртүчегә караңгылата торган пленканы урында төшерергә тәкъдим итәләр. Әгәр ул баш тартса, аңа протокол язалар, аның нигезендә ул барында үзе тәртипкә китергә тиеш. ЮХИДИ хезмәткәрләре автомобиль йөртүчеләрен тагын бер кат үз машиналарын техник регламентка туры китергән ди. Чөнки кешенең сәламәтлеге, кайчагында гомере моңа бәйле бит. Гомерегезне куркыныч астына куймагыз. Асамирова Мария Китаев, Дамир Корбанов, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кичә шәһәрнең хәрби комиссариатында хәрби хезмәткә алынучыларның беренче язгы озату булды. Россия Федерациясе кораллы көчләренә 10-нан артык Әлмәт егете җибәрелде. Барлыгы Татарстаннан быелгы язда 3000 егет армия хезмәтенә алыначак. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. 1 апрельдә язгы чакырылыш башланды. Бүген армияга чакырылучыларны беренче озату булды. День отправки со сборного пункта Республики военной комиссариата Республики Татарстан считается днем начала военной службы. Сегодня отправляем. Бүген без беренче команданы җибәрәбез. Безнең егетләр стратегик билгеләнештәге ракета гаскәрләрендә, һава космик көчләрдә билгеләнәчәк һәм хезмәт итәчәк. Егетләр алдан барлык чараларны да уздылар. Үзегез күрәсез, аларның теләкләре изге, кәефләре яхшы, алар лаеклы хезмәт итәр дип ышанам. Хәзер егетләр җыелу пунктына юл тота. Анда контроль медицина комиссиясе узачак, шулай коронавируска тест тапшырачаклар. Шуннан соң алар белән анда билгеле бер эш алып барыла, алар белән шөгыльләнәләр. Аннары аларны хәрби частьләр вәкилләре тартып ала һәм каядыр 2 тәүлек дәвамында алар хәрби частьләргә озатыла. Армиядә хезмәт итү яшьләрне тәртипле һәм җаваплы булырга өйрәтә. Һичшиксез алар билгеле бер тормыш тәҗрибәсе алалар, үзләренең чын мөмкинлекләрен аңлый алалар. Уңай хис кичерешләр миндә, ниндидер яңалык, ниндидер дулкынлану хисе белән көтәм. Нәрсә буласын белмим, әмма карарбыз. Берәүләр хәрби хезмәт итүгә мораль яктан әзерләнгәндә, икенчеләре аңа эмоциональ яктан гына түгел, физик яктан да әзер. Мин ВДВда спецназ өчен билгеләнгән. Казанга баргач төгәл әйтәчәкләр инде. Мин балачактан армиягә әзерләндем. Спорт, кикбоксинг, хоккей һәм футбол белән шөгыльләндем. Хәзер хәрби хезмәткә чакырылучылар алдында мөһим бурыч хәрби хезмәткә үзебез өчен файдаланып калу, аны лаеклы узу, димәк үз илебез өчен файдалы булу. Фирай Юнусова, Илгиз Шарифҗанов, Айдар Кабиров, Әлмәт, Луч телекомпаниясе. Ознакайда дублер көне. Район һәм шәһәр мәктәпләрендә укучы иң актив тырыш үрнәк балалар бүген оешма, учреждение җитәкчеләрен алмаштырып, үзләрен җитәкче ролендә сынап карады. Үз идарәчеләр белән якынрак Илмира Шәрифуллина танышты. Азнакай шәһәр администрациясенең конференциялар залы бүген активист укучыларны, оешма җитәкчеләрен, район җитәкчелеген җыйды. Иртәнге сәгать 8-дә дублер көне 2021 башланып китте. Дублер һәм аларның алмашчыларына көн тәртибе аңлатылды. Җитәкчеләр үзләренә билгеләнгән үз идарәче белән эш урыннарына юнәлделәр. Без исә танышуны шәһәр хакимиятеннән башладык. Эш барышында яшь җитәкчеләр кызыксындырган сорауларга җавап алдылар. Эш тәртибе белән, коллектив белән таныштылар, кабинетларга күзәтү ясадылар. Җитәкче эшенең ни дәрәҗәдә җаваплы булуына төшенделәр. Билгеләнгән сәгатьтә дублер 2021дә катнашучылар кабат җыйналды. Үз идарәчеләр бүген алган тәэсирләре белән уртаклаштылар. Әлеге чараны оештыруда теләктәшлек белдергән өчен, вакытларын кызганмаган өчен барлык җитәкчеләргә район башлыгы Марсель Шайдуллинга рәхмәтләрен җиткерделәр. Бер ай тырышып без нәрсәгә язмаган идек, сораулар бер тәрҗемә иттереп русчадан татарчага шулай иттереп мәш килеп бөтенләй бергә тырышып әзерләнгән идек инде. Рәхмәт районга, Марсель Зафаровичка, бөтен администрация кешеләренә мондый проектларны оештырган өчен, безгә шундый возможностьларны биргән өчен рәхмәт. 48 бала бүген безнең 48 җитәкчене алыштырды дисәң була инде. Әлбәттә 2-3 сәгать ул бик әз. Шуңа күрә инде менә без җитәкчеләр белән сөйләшеп, 2нче елга инде көне буена шушы мероприятияны көне буена озынайтырга уйладык. Безнең эштә иң мөһиме кешене ярату, диде район җитәкчесе Марсель Зафарович. Минлек белән уңышка ирешеп булмый. Балалар, алар безнең киләчәгебез, алар ирешкән уңышлар белән без дә горурланабыз.
Район лидеры балаларга укуларында һәм алда торган имтиханнарда уңышлар теләде. Бүгенге көннең истәлеге итеп барлык җитәкчеләр исеменнән укучыларга бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Үз проектыңның идеясын белдерергә еллар дәвамында шишлеш таләп иткән проблема хакында сөйләргә, бу һәм башка мөмкинлекләрдән республика грантлар конкурсы кысаларында Әлмәтләр өчен уздырылган яшьләр форумында файдалана алдылар. Яшьләр форумы барышында 14 яшьтән 35 яшькәчә 50дән артык кеше үз проектларын комиссия кашында тәкъдим итте. Номинацияләр төрле: яшьләр арасында тискәре күренешләрне кисәтү, сәламәт яшәү рәвешен алып бару буенча яшьләр инициативасы, милли-мәдәни мәсьәләләр, һөнәри үсеш, иҗатка ярдәм итү, гаилә кыйммәтләрен ныгыту, патриотик тәрбия һәм башкалар. Форум яшьләр сәясәтен гамәлгә ашыручы районнарның бюджет учреждениеләре өчен грантлар республика конкурсы этапларының берсе. Актив тормыш позициясе булган әлмәтләр өчен бу үз инициативасын белдерү һәм аны тормышка ашыру өчен уникаль мөмкинлек. Иң яхшы инициативаларны муниципаль учреждениеләрдән республика грантлары конкурсына гаризалар итеп кабул итәчәкләр. Телекомпания безгә кунакка Әлмәт волонтерлары килде. Алар телевидение эше белән таныштылар, үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр, журналистлык осталыгының нечкәлекләрен белделәр. Тулырак безнең сюжетта карагыз. Меня зовут Лина, я ведущая новостей на татарском языке «Яңалыклар вакыты». Сегодня экскурсию по нашей телекомпании проведу я. Телевидение хезмәткәрләре эше белән танышу, корреспондентларга төшерү һәм монтаж операторларына алып баручыларга кызыксындырган сорауларны бирү, телевидениедә эшләү нечкәлекләренә төшенү, яңалыклар мәгълүмат хезмәте хезмәткәре ролендә үзеңне сынап карау. Әлмәт волонтерларына буларның барысы да мөмкин булды. Вот он, получается, сидит, смотрит видео и нужный фрагмент интервью потом берет для своего сюжета. Телекомпания бердәм механизм буларак эшли. Һәр бүлек ул нык чылбырның кирәкле һәм мөһим звеносы. Телеканал үссен һәм үз тамашачыларын сөендерсен өчен бу механизмда өзеклекләр булырга тиеш түгел. Луч Әлмәт телекомпаниясының яшь кунаклары өчен экскурсия нәкъ менә шул фикерне ассызыклады. Шушыннан бөтен экраннарга сигнал тарала һәм телевизор карап була, яңалыклар һәм башка программалар бара. Шәһәребез волонтерлары үзләрен телекомпанияның төп студиясендә яңалыклар программасының алып баручысы буларак сынап карады. Добрый день, дорогие друзья, и с вами наши новости вечерние. Экскурсия азагында телекомпания кунаклары әлбәттә үз тойгылары һәм тәэсирләре белән уртаклашты. Монда бик оста кешеләр эшлиләр, шуңа күрә мин аларга карап, үзем дә шулай итеп мондый эштә эшлисем килә. Студиялар ничек анда записывать итәләр иде, язалар, архив шады һәм ничек дизайнер видеоларны монтировать итеп һәм нинди төсләр куярга кирәк икәнен белдергән. Без телекомпанияның баш мөхәррире белән сөйләштек. Сезгә мастер-классларга да киләчәкбез әле. Безгә барысы да бик кызык. Ничек репортаж төшерелә, алып баручылар ничек итеп үзләрен тота, төшерү һәм монтаж операторлары ничек эшли. Шул өлкәдә үзебезне сынап карыйсы килә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.